Башка жер эзлисең да Алла берсе. Ките калса айнымнан. Берәүләр язмышына буйсына, икенчеләр нишләргә белми. Вообще не знаю. По идее, живем как на пороховой бочке все. Өченчеләр аптырый һәм бу хәл белән килешергә теләми. Мы не понимаем, как можно с гражданами продавать жилое здание. Александра Манохина шушы тулай торакта 19 ел яши. Күршеләре кебек үк ул да бүлмәсен хусусыйлаштыра алмаган. Судка мөрәҗәгать итүләрдә уңышсыз була. Суд признал здание нежилым. Суд безнең тулай торакны торак булмаган бина дип таныды. Прокуратурага мөрәҗәгать иттек. Алардан тулай торакны 2006 елда Кварт оешмасы административ җитештерү бинасы буларак сатып алган дигән җавап килде. Тулай торакка менә шушы 3 катлы бинада тоташкан. Ул инде күп еллар дәвамында буш тора. Дөрес 2019 елга кадәр беренче катында кафе эшләгән. Шушы 2 бина документлар буенча бер булып санала. Адреслар да бер. Бер өлешен түгел, шушы бинаны бөтенләй сатуга куйганнар ди яшәүчеләр. 72 миллион сумга. Без монда күченгәндә тулай торакта бүлмәне социаль найм алу турында килешү төздек ди Александра Манохина. Бу әле 2005 елда яңа торак кодексы гамәлгә кергәнче үк була. Кварт предприятиесенә сатылганда бинаның ни өчен торак булып саналмавын аңламыйлар. После того, как суд признал здание... Суд бинаны торак түгел дип таныгач, завод башкарма комитетка 2 катлы бинаны торак бинасы дип тану турында гариза бирә. 2014 елда Кварт заводыннан безгә коммерция наймы килешүләрен алып килделәр. Коридорда бөтен безне җыеп кул куюбызны сорадылар. Без ул документларны укып чыктык. Анда найм өчен 468 тиен урынына 150 сум түләсе иде. Без әлбәттә ризалашмадык. Шуннан бирле коммуналь хезмәтләр өчен генә түләдек диләр. Нет такой возможности платить. Без андый суммаларны түли алмыйбыз. Коммуналь хезмәтләр өчен 2 бүлмәгә 7 мең булса, коммерция наймы белән 12-13 меңгә тула. Безнең каядыр 280 мең сум бурыч җыелды, күршеләрнең 240 мең. Шулай йөзләгән мең сум бурыч җыела һәм менә хәзер үзләре торган бинаның сатылуы турында белдерүгә юлыгалар. Живем здесь с 2001 года. 2001 елдан шушында яшибез. Бүлмәне ирем заводта эшләгәч бирделәр. Безне инде саттылар да, безнең белән бергә хусусыйлаштырдылар да. Бу юлы бина сатыла калса, билгеле бер шартларда яңа хуҗа яшәүчеләрне чыгарырга да мөмкин ди юристлар. Договор, получается, продлит свое действие. Килешү озайтылып, кешеләр шундый ук шартларда яшәвен дәвам итә. Икенче бер очракта, әгәр алар килешү шартларын үтәми, аренда хакын түләми, бурычлар җыела икән, яңа хуҗа килешүне изеп, яшәүчеләрне чыгарырга да мөмкин. Монда инде килешүнең шартларын карарга кирәк. Әмма хәзерге хуҗа Кварт предприятиесендә әйтүләренчә, торак бүлмәләр урнашкан бинаның яңа хуҗасы булмаячак. Алар игъланны чыннан да биргән, әмма сатуга бинаның торак булмаган өлешен генә куйдык дип җавап бирделәр. Бу административ җитештерү бинасы 1995 елда Татарстанның дәүләт комитеты белән Кварт җәмгыяте арасындагы килешү нигезендә сатып алынды. Белдерү урнаштыру торак бүлмәләрне наймга алучыларның мәнфәгатьләренә кагылмый. Яшәүчеләрнең коммерцияле найм буенча квадрат метр өчен 150 сум түләү турындагы мәгълүмат дөреслеккә туры килми. Андый тариф җәмгыять белән хезмәт мөнәсәбәтләре булмаучыларга гына кагыла. Предприятиедә гаиләдән бер кеше эшләсә, ул 75 сум, 2 кеше эшләгән очракта аена квадрат метр өчен 35 сум. Прокуратура тарафынан предприятиедә уздырылган тикшерү закон бозу очракларын тапмады. Кварт җәмгыяте белдергәнчә, киресенчә, алар яшәүчеләрнең бурычы җыелганга судка мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Сату турындагы белдерү хәзер сайттан алынган, ләкин сораулар барыбер кала. Торак һәм торак булмаган биналарның адресы бер икән, ул ничек аерым сатыла ала? Яшәүчеләр бүлмәләрне хусусыйлаштырмыйча тыныч күңел белән яши аламы? Гөлназ Сайфетдинова, Александр Гурьянов, Яңа гасыр каналы.